Şimdi үкенәчәк diye. Чөнки шушы акча өчен аның нәрсә бетте? Сәламәтлеге бетте. Сәламәтлеге юк, акча өчен арт шапты да сәламәтлеге бетте моның. Беренчесе, икенчесе бала кулдан ычкынды. Тәрбиясез бала калды. Чөнки тәрбия бирмәде. Акча артына шапты, а балага тәрбия юк. Балага кем тәрбия бирде? Бер хәзрәт әйтмешли, теге безгә тәрбия бирергә тырышабыз үзебезнең балаларыбызга инде. Но безнең артта ди 20 бульдозер ди килеп җимереп бара ди шушы биналарны ди. Безнең артта бара интернет ди, ул безнең тәрбияне җимереп бара ди. Телевидение бара ди, ул безнең нәрсәне җимереп бара ди. Ул общество артта бара ди, безнең тәрбияне җимереп бара ди. Шуның өчен бүгенге көндә баланы тәрбияләргә җиңел түгел. Ә ничек баланы тәрбияләргә? Аллаһ кушкан буенча. 7 яшьтән 10 яшькә хәтле намаз, ураза, шушы нәрсәне өйрәтергә кирәк балага. 7 яшьтән 10 яшькә хәтле аның период куелган. 10 яшьтән соңга калырга можеш. Әгәр син намазга өйрәтсәң, шушы вакытта уразага өйрәтсәң, все дальше уже китәчәк. Ул уже үзе намазын кыячак, Аллаһ теләсә инде, уразаны тотачак, Аллаһ теләсә иншаллаһ. Баланы курыкмаска кирәк, уразаны тоттырырга, намаз укытырга. Ураза башлана 7 яшьтән уразаны тоттырмыйсың полностью. Бит хәтта мәсәлән шулай теге просто аның теге әзрәк психологик яктан әзрәк хисе булсын, теге ураза хисе инде. Әзрәк эләксен инде. 8 яшьтән мәсәлән атнага бер тоттырасың, мәсәлән полностью инде булырга мөмкин. Атнага 2 тапкырны шулай. 9 яшьтә инде тагын көн аралаш булырга мөмкин, или бер көн тоттырасың, 2 көн тоттырмыйсың, менә шулай инде. 10 яшьтә уже полностью уже уразага ияләнеп бетә. Иншаллаһ ураза тота башлый. Намазын укый башлый. Но менә моны үтәсә ул аның нәрсәсе арта, тақвалыгы арта. Тақвалык. Нәрсә ул тақвалык? Аллаһтан курку. Ул намаз укып, ураза тотып, ул тәрбияләнә, Аллаһ аны күрә. Аллаһ аны ишетә, Аллаһ аны контрольдә тота. Кыямәт көндә җавап бирәсе бар. Все, әти-әнидән читкә чыгып китсә дә, ул уже Аллаһтан курка, Аллаһ Тәгалә аны күрә. Әти-әни аны күрми, Аллаһ аны күрә. Но син тәрбияләсәң әти-әни кашында гына, мәсәлән. Ул вакытта читкә киткәч, ул намаз укымаячак, уразаны тотмаячак, ул читкә китергә дә мөмкин. Тәрбияләргә кирәк баланы Аллаһ белән, намаз белән. Намазда ул тәрбияләнә, Аллаһ Тәгаләне сине күрә, Аллаһ белән сөйләшә. Менә аңар тәрбия шушы бирә. Ничек Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи 7 яшьтә намазга өйрәтегез ди, 10 яшькә хәтле. 10 яшьтә уже мәҗбүри намазны укыттырыгыз ди балаларны. Син ул вакытта баланың хакын үтәгән буласың уже почти дип әйтәбез инде иншаллаһ. Бу булмаса баланың хакын үтәмәгән буласың. Үтәмәгән булгач, монда хата килеп чыга. Хата килеп чыкса, мәсәлән, нәрсә килеп чыга монда? Любой җирдә хаталансаң, ул хатаны барыбер кайчандыр исправлять придется. Ул проблема китерәчәк соңарак. Именно Аллаһ Тәгалә безгә үзенең инструкциясе бирә, ничек дөрес итеп дөньяда яшәргә. Бәхетле булсын өчен. Менә бала, андары сәламәтлек бала, мәсәлән, намаз да юк. Намаз булмагач теге дөньяга күчәсе бар. Разве бу бәхет? Акча артына шапты, сәламәтлек дә юк, бала да кулына ычкынды. Намаз да юк. Намаз булмагач Аллаһ белән элемтә юк. Элемтә булмагач аның монда кайгы килә. Кайгыны нәрсә белән баса кеше? Яисә хәмер белән баса кеше. Яисә психологка бара. Басмаса инде, баса алмаса үзенең аракы белән ул может теге үзенә кул салырга. Андары икенче урынга куялар. Безнеңчә вакыт бар? 7 минут бар, алхамдулилlah.
Bu birinchi oqsha deb aytdik, endi kishi oqshaga tobini. Oqshaga tobini shul bo'la endi. İkinci o'ringa qo'yalar kishilar знаменитость. Sahnada mesela как bir hazrat aytmış kishi sahnaga minsa, jırlarga indi, ondan tushasi kelmay onun dey. O tege bir to'sha o'zidan tortar shunday bir indi. Nishaddir biz bolalarimizni bir hazrat aytmış tarbiyalaymaymiz deyə tege stanok ortadan basarga, kolxozga ishlarga deyə, tokar bularga mesela. Nishaddir biz mana shu professiyalarni ko'tarmaymiz deyə. Ko'proq sahnaga mingizgara tirishamiz o'zimizning bolalarimizni deyə. Onları ikinci orunda şunday kireyindi. Погонада киргән может монда. То есть кеше милицияда эшли, теге нәрсә дип атала ул. Должность артыннан чаба. Бу әйтми то, что погоны кирәк түгел, должность кирәк түгел дип, просто ул беренче урынга кую шуны дигән сүз максат. Беренче урынга кую түгел Аллаһны, именно погоны кую беренче урынга. Аның мәсәлән кабинетында, мәсәлән, исеме язылып куйса, зам такого-то дип, или начальник дип, он шуны телей, он бәхетне шунда эзли инде ул. Бәхет бит Аллаһның кулында, намазда, уразада. Но мондай табличка куйсалар начар әйбер түгел. Но ул беренче урынга шуны куйса дигән сүз инде. Аллаһтан өстенрәк куйса шу әйберне. Кемдер спортта эзли, спортта тоже яхшы әйбер, начар әйбер түгел. Безнең динебез спорт белән шөгыльләнә куша. Но ул беренче урында түгел, беренче урын Аллаһ Тәгалә табыны. Оннары өченче урынга куялар, галимнар әйтәләр, жить ради удовольствия дигән инде. То есть бер клубтан икенче клубка, Эмиратка, Египетка, Турцияга ял итү йөрү. Но тагын бер әйтәм, бу безнең динебездә тыелмаган. Турцияга да барырга ярый, Эмиратка да барырга ярый. Но ул безнең беренче максат түгел. Не первая цель, беренче максат Аллаһка табыну. Аннан соңына килә шушы әйберләр. Менә шушы галимнар әйтәләр ди, хәзрәт, дөньяда шушы 3 шир бар, кайлыкның шире. Теге күңелнең шире инде. Акчага табыну, знаменитостька табыну, һәм кайда тагын табыну? Жить ради удовольствия инде. Шушы теге нәфискә табыну. Но галимнар, ислам дины галимнар әйтәләр, мөмкин дә ди, кеше бәхет булсын өчен ди, җитми бер әйбер. Аллаһ белән илемтә җитми. Если синең теге спортмен заниматься итәсен, или син, мәсәлән, военныймы, или милициядә эшлисеңме, син Аллаһ белән илемтә юк икән, хоть нинди генә должностьта булмасын, сине бәхетен була алмый. Кирәк именно Аллаһны эзләргә. Кем Аллаһны эзли, ул таба, кем эзләми, ул аны таба алмый. Аллаһ Тәгалә шушы кешегә шул вакытта гына борыла, кайчан кеше Аллаһка үзе борыла. Кайчан Аллаһ Тәгалә борыла шушы кешегә? Кайчан ул адамнар ясый Аллаһка. Килде җомага, Аллаһ Тәгалә бер адам ясады. Басты намазга, Аллаһ Тәгалә икенче адам ясады моңар. Ураза тота башлады, тагын Аллаһ Тәгалә аңар якынайды. Хаҗ кылды, Аллаһ Тәгалә тагын да якынайды. Әтиәнине хакын үтә икән, Аллаһ тагын да якыная. Аллаһ ризалыгы өчен. Шул вакытта гына Аллаһ Тәгалә күңелгә бәхет бирә. Но иң мөһиме гамәлне кылу Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен ниятләү. Без монда мәчеткә киләбез Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгы өчен нәрсә дигән сүз бу? Аллаһ Тәгалә кыямәт көндә аны өчен миңа әҗерен бирер дип, иншаллаһ. Теге дөньяда Аллаһ та миңа җимахны бирер дип, Аллаһ ризалыгы өчен без гамәл кылабыз. Аллаһ Тәгалә разый булса гына biz bu dünyada bәхетле булабыз, кабердә бәхетле булабыз, кыямәт көндә җимакка керәбез иншаллаһ. Яра шун белән бүгенгә булгандыр. Субханакалла бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.